Devam etip, ekranlar aldına, Яңа Зимница авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Җәмилә Хайдар кызы Хабушеваны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 62 яшьлек матур туган көнен каршылый. Әлеге гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Исхак, 2 улы гаиләләре белән, әнисе Маһирә Ильясовна, сеңлесе Камилә Хайдаровна, сеңлесе Нурҗихан һәм энесе Шамил гаиләләре белән котлыйлар. Кадерле без, гадәткә кереп китте инде синең матур бәйрәмеңне бергә каршыларга. Бу көнне һәммәсе дә сиңа үз теләкләрен җиткерә. Әлбәттә, без дә читтә кала алмыйбыз. Чөнки син безнең өчен кадерле һәм якын кешебез. Алтыннар артыннан, кайдадыр куйган маллар артыннан син бер кайчанда җитәргә ахталып яшәмисең. Син барына бәрәкәт дип, аздан да тәм табып яшәргә безне дә өндисең. Шуңа күрә бүген без сиңа Аллаһ Тәгалә биргән саулыгың артмаса да, иң мөһиме кимемәсен дип телибез. Уңганлыгың, сабырлыгың, акыл, тәҗрибә тулы булган тормышыңда хәзер инде ләззәтләнеп яши торган вакытың җитте. Балаларыңның бәхетенә куанып яшә. Рәхмәт, гел безне дә якын итеп күреп яшәгәнең өчен. Теләгебез аз түгелле, нидер җитми шикелле. Синең бәйрәмеңдә ялгыз калуларың икеле. Без яныңда, балаларың сагынышып яшиләр, туганнарың эш пошарга һич кенә дә бирмиләр. Биек таулар артларында зәңгәр томан таралган, туган көнең хөрмәтенә кайгылар артта калган. Сайрагандай булды кебек иртә таңнан сандугач, бу без килдек кунакка дип, әйдә җаным, ишек аш. Утырышып чәй эчәргә, теләкләрне җиткерик, сиңа иң күркәм бүләкләр бу бәйрәмгә китерик. Хөрмәтле Җәмилә Хайдаровна, якыннарыгыз сезне котлап, озын гомер телиләр. Без дә аларның теләкләренә кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз.